Бар җирдә дә өйрәнерлек әйбер таба аласың, аны табигать шулай кайгырткан. Бу рәссам, галим, универсаль кеше Леонардо да Винчи сүзләре. Исәнмесез, бу Белем дөньясы. Яңа уку елы белән сезне. Бүгенге безнең программада Башкала белеме. Яңа уку елында Казан мәктәпләре нинди үсеш алачак? Планнар бик күп. Казанның 11 дигән гимназиясе нәрсә белән шаккатырачак? Иң яхшылары арасында беренче. Кайсы Татарстан укучысы ил данын яклады? Татарстанда бердәм дәүләт имтиханында 100 балл җыйган һәр икенче укучы Казан мәктәбеннән. Быел республиканың 11 укучысы бер юлы ике фән буенча максималь балл җыйды, аларның җидесе Казан мәктәпләре укучылары. Казан мәктәпләре, аларның укыту һәм тәрбия ысуллары башка муниципалитет һәм районнар өчен үрнәк булырга мөмкин. Бу хакта сүз яңа уку сезоны башланыр алдыннан августта узган шәһәр педагогик киңәшмәдә барды. Башкала педагоглары нәрсә турында фикер алышты һәм быелга нинди планнар, нинди бурычлар? Бу хакта безнең репортажда. Уку елы алдыннан Казанда мәгариф өлкәсендә эшләүче хезмәткәрләрнең традицион конференциясе узды. Быелгы чараның темасы мәгариф өлкәсенең муниципаль системасындагы үсеше иде. Конференциядә алдагы елларның казанышлары, бүгенге проблемалар һәм киләчәктә хәл ителәсе мәсьәләләр турында сөйләштеләр. Бүген иң актуаль мәсьәләләрнең берсе, белем бирү йортларындагы куркынычсызлык темасы. Моны тәэмин итү өчен Казан шәһәренең бюджетыннан 167 миллион күләмендә акча биреләчәк. Беренче чиратта бу, әлбәттә, тревога сигнализациясенең төймәсе, учреждениегә керүнең контроль системасы. Шулай ук беренче сентябрьдән барлык мәктәпләрдә Шәхси саклау предприятиеләре булачак, алар балаларның куркынычсызлыгын тәэмин итәчәкләр. Әлеге хезмәт өчен түләү республика һәм шәһәр бюджетыннан башкарылачак, ата-аналардан акча түләү алынмаячак. Үзен уку йортларын саклый алам дип санаган теләсә нинди оешмалар эшләмәячәкләр, әлеге оешмаларның таләпләргә туры килү-килмәве тикшереләчәк. Укыту өлкәсенең тагын бер проблемасы имтиханнарны тапшыру белән бәйле. Мәгариф һәм фән министры Илсур Һадиуллин бердәм дәүләт имтихан эшләрен бәяләүдә объективлык, гаделлек булырга тиешлеген искәртте. Алдагы елларда имтихан балларын арттырып кую очраклары булган. Моның белән сыйныф җитәкчеләреннән алып, дәүләт органнарына кадәр көрәшергә тиеш, дип саный ул. Объективность больше всего необходима для оценивания состояния. Объективлык күбесенчә Россиянең мәгариф күзәтү органы тарафыннан бәяләүгә кагыла. Без процедураның механизмын камилләштерергә тиешбез. Шулай итеп, җитәкчеләр, мәктәпләрнең баш технологлары, завучлар, укытучылар, сыйныф җитәкчеләренең мөнәсәбәтен үзгәртергә кирәк. Имтиханнар вакытында бернинди ярдәм итүләр булырга тиеш түгел. Балаларны бердәм дәүләт имтиханына гына әзерләү яхшы нәрсә түгел. Соңгы ун елда Казанда 13 яңа мәктәп төзелгән. Әмма башкалада мәктәпләрнең һәм анда укытачак кадрларның җитмәве мәсьәләсе әле дә актуаль кала. Бу укучылар саны арту белән бәйле. Быел беренче сыйныфка үткән елга караганда 11 меңгә артык бала килгән. Шул сәбәпле кайбер шәһәр мәктәпләре ике сменада укытырга мәҗбүр. Быел безнең 19 меңгә якын бала икенче сменада укыячак. Шуны әйтергә кирәк, инде Казан безнең Россиядә мәктәпләрне һәм садикларны төзү мәсьәләсендә иң беренчеләрдән берсе булуына карамастан, инде барыбер балалар арткан саен икенче сменага күчү мәсьәләсе кызганычка каршы кала. Ничә укытучының җитмәве төгәл сан юк, чөнки кайбер мәктәпләрдә инде без беләбез, укытучылар ике ставкага да эшли, беренче һәм икенче сменада да эшли. Һәм шуны әйтергә кирәк инде, беренче чиратта безгә башлангыч сыйныф укытучылары, икенче чиратта математика, рус теле һәм физика фәннәре укытучылары кирәк. Конференциянең азагында мәгариф өлкәсендәге казанышлары һәм күпьеллык хезмәтләре өчен балалар бакчасы һәм мәктәп директорларын бүләкләделәр, Рәхмәт хатлары тапшырдылар. Башкалада уздырылган иң яхшы укыту оешмасын ачыклау бәйгесе нәтиҗәсендә 146 нчы номерлы Ресурс мәктәбе Гран-прига лаек булды. Иң яхшы балалар бакчалары булып 135 нче һәм 174 нче номерлы бакчалар игълан ителде. Зур Казан педсоветы яңа күппрофильле 11 лицеенда узды. Ул башкаланың Совет районында урнашкан. Мәктәп 1500 балага исәпләнгән. Лицей дүрт юнәлеш буенча эшләячәк: математика, лингвистика, химия, биология һәм гуманитар юнәлештә. Уку йортында укучылар халыкара дәрәҗәдәге сыйфатлы белем ала алачак, дип ышандыра лицей директоры. Уку йортында эшләү өчен Санкт-Петербург, Казахстан һәм Түбән Камадан укытучылар гаиләләре белән Казанга күчте. Уку йорты җитәкчесе үзе дә титуллы укытучы. Яңа уку елында Казанда ике яңа мәктәп ачылачак. Аларның берсе Салават күпере торак комплексында булса, икенчесе Арт-Сити торак комплексында булачак. Соңгысы, 11 күп профильле лицее. Безнең мәктәп 1501 укучыга проект буенча салынган. Ләкин гадәттәгечә инде беренче елны укытучылар саны күп булмагач, без бөтенесен кабул итә алмыйбыз. Шуның өчен безнең беренче елны 800 укучыны без кабул иттек. Бүгенге барлык заманча мәктәпләрдә дә белемне күп юнәлешләрдә бирәләр. Мәктәпләрдә гуманитар фәннәр дә, төгәл фәннәр дә көчле дәрәҗәдә укытыла. 11 лицее да искәртмә түгел. Биредә балаларга күп белем бирү һәм мәктәптән тыш үз үсешен белән шөгыльләнү өчен бай һәм күпкырлы программа әзерләнгән. Безнең төп максат инде бала бөтен вакытны безнең мәктәптә уздырсын, дәресләрне укып кына өйгә чабып түгел, инде иртәдән бирле кичкә кадәр, чтоб ул монда булды, чтоб анарга монда бик комфорт булды. Шуның өчен инде без йөзгә кадәр Төрле-төрле кружокларны, түгәрәкләрне оештырабыз. Инде безнең төп дүрт юнәлеш бар инде, ул спорт, академик, творческий һәм инде лидерский юнәлешләр бар. Инде һәр юнәлештә 20-30 төрле-төрле секцияләр, түгәрәкләр булачак инде безнең. Лицейның исеме дә юкка гына 11 дип бирелмәгән. Ул мәктәпнең креативлыгын, аның фәлсәфәсен үз эченә ала. Беренчедән инде һәрбер укучы мәктәптә 11 ел яши. 11 ел укый. Шуның өчен инде ул 11 саны шундый бик нумерологик яктан да бик шундый көчле, шундый уңышлы. Һәм инде безнең мәктәпнең философиясендә бар шундый бер 4К нигезендә эшләнгән программа, ул креативность, коммуникация, кооперация. Һәм инде без телибез, безнең укучылар шулай, чтобы алар әзер булды тормышта төркем төркемләп яшәргә, эшләргә, аның өчен кирәк шундый синергия. Ә инде синергия ул инде кайчан ул ике берне бергә куйсаң, ул ике була. Ләкин кушсаң ике була. Аларны бергә куйсаң, 11 була. И вот шул 11 саны шул синергияне дә күрсәтә торган сан. Лицейда туган телне укыту мәсьәләсенә дә җитди карыйлар. Үзенең зур максаты итеп уку йорты республикада татар телен укыту өлкәсендә иң зур эшчәнлекне алып баруны күрә. Татар телен монда заманча Сәлам программасы буенча әлеге программаның авторлары укытачак. Татар телен монда заманча Сәлам программасы буенча әлеге программаның авторлары укытачак. Туган тел укытылу мәсьәләсендә инде безнең бик ул безнең өчен бик мөһим. Һәм инде минемчә туган телне безнең татар балаларына да, рус безнең рус балаларына да Инде иң мөһим вазифа ул татар телен яраттырырга. Шуның өчен безнең төп максат татар телен сөйләшү, белү дәрәҗәсенә балаларны күтәрү. Киләчәккә зур өметләр баглаган уку йорты өчен сыйфатлы кадрлар җәлеп итү дә бик мөһим. 11 лицее да кадрлар җыюга гаять җитди карый. Укытучыларга карата төп таләп, үз фәнеңне белү генә түгел, аны балалардан яраттыра да белү. Мондый кадрларны Казан шәһәреннән генә түгел, Россия күләмендә, хәтта чит регионнардан да эзләгәннәр. Без кадрларны бик төрле җирләрдән җыйдык. Безнең төрле регионнардан да килүчеләр бар. Санкт-Петербургтан килгәннәр бар, Ямалдан килгәннәр бар һәм бүтән регионнардан килгәннәр бар. Һәм инде Татарстаннан да инде безнең Казаннан гына түгел, Иң көчле укытучыларны без Түбән Камадан, Яр Чаллы шәһәрләреннән чакырдык. Мәсәлән, безнең математика укытучысы Казахстаннан килде, Алма-Ата шәһәреннән килде, Ибатуллин Ибрагим Жоржевич. Ул инде аның 12 кеше, 12 укучысы аның международный олимпиадада җиңүче булды. Мәктәптә укытучыларга иркенләп укыту, балаларга кызыклы итеп белемне үзләштерү өчен барлык шартлар да тудырылган. Заманча уку йортлары, әлбәттә, техника, технологияләр булуын таләп итә. 11 лицее бу яктан тулысынча тәэмин ителәчәк. Математика, физика кабинетлары, лабораторияләр техникага бай, монда планшетлар, тачпадлар кайтарылган. Хезмәт дәресләрендә малайлар өчен столяр, слесарь бүлмәләре әзерләнә, кызлар өчен пешерү, тегү студияләрендә тегү машиналары, пешерү плитәләре булачак. Яшь татарстанлы Россия данын халыкара олимпиадада яклады һәм иң яхшыларының берсе булды. Сүз нәрсә турында? Кызыклы тәнәфес дигән махсус сәхифәбездә белерсез. Аны алып баручы Нияз Рахман атна саен сезне белем дөньясыннан уникаль интернет яңалыклар белән таныштыра. Исәнмесез! Мәктәпкә барыр вакыт килеп җитте ниһаять. Кемдер өчен беренче кыңгырау шалтыраса, ә икенчеләр өчен бу соңгы уку елы булачак. Атна дәвамында интернетта нинди кызыклы яңалыклар бар? Бу хакта алга таба. Татарстан укучысы информатика буенча Европа чемпионатында беренче урынны ала. Таныш булыгыз. Әлеге егетнең исеме Ринат Каримов. Ул Россия җыелмасы программистлары командасы составында Европа юниорлары арасында чемпион исеменә лаек була. Шунысын әйтергә кирәк, Ринат ирешкән баллар барсыныкына караганда да югары. Әлеге олимпиадада 107 мәктәп укучысы катнаша, алар 30 ил вәкилләре. Бу уңыш белән без дә Ринатны чын күңелдән котлыйбыз. Австралиядә яшәүче Джеймс Харрисонны алтын канлы кеше дип йөртәләр. Аңа 13 яшь булганда катлаулы операция вакытында бик күп канын югалта. Малайның гомерен саклап калу өчен 13 литр донорлар каны кулланалар. 18-гә җиткәч, Джеймс Харрисон үзе донор булырга уйлый. Кан кабул итү бүлегендә табиблар анализларыннан шакката, малайның каны сирәк очрый торган антитәнчекләргә ия икән. Бу авырлы хатыннарда резус-конфликт дигән проблеманы хәл итәргә булыша. Джеймс Харрисон 60 ел дәвамында һәр өч атна саен кан тапшыра. Аның күрсәткечләре 377 литр. Бабайның үзенә хәзер 81 яшь, шуңа күрә донор булудан туктаган, ләкин аның әти-тәнчекләре 2 миллион хатын-кызга булышкан. Минемчә, бу бабайга һәйкәл куярга кирәк. Киндер сюрприз уенчыкларын сатуга куйганнар. Интернетта менә шушындый игълан барлыкка килгән. Аның авторы Ольга Гоп бу уенчыкларны 1990 еллардан бирле җыя икән. Аның коллекциясендә 3000 киндер сюрприз уенчыгы бар. Бәясе нибары 800 мең. Сатып алучыларга Ольга ташлама да ясарга әзер. Алуын алырсың, тик менә моның кадәр уенчыкны кая куярга соң? Многих удивляет цена. Все меня спрашивают, а вы не, не перепутали количество нулей? Нет, я ничего не перепутала, она стоит 800 тысяч, и я думаю, что истинные коллекционеры меня точно поймут. Үзенең чәчен кызганмый. Чиләбе шәһәрендә яшәүче 8 яшьлек Арлана Раимбекова онкология белән авыручыларга шул рәвешле ярдәм итмәкче була. Кыз авырту балаларны күргәч, аларга үзенең чәчен кисеп бирергә уйлый. Башта әнисе каршы була, ләкин аннары ризалаша. Онкология белән авыртучы балаларга парик ясый торган компаниягә Арлананың 40 сантиметр чәчен җибәргәннәр. Кызның әлеге акциясенә София Жирнова да кушыла. Нәрсә дисең? Әфәрин, кызлар! Приятно, когда делаешь добро, а не зло человеку. Пожелаю здоровья, счастья, пусть у них все будет, пусть у них все мечты сбываются. Компьютер артына бары тик тиешле вакыт белән Кытайда яңа төр чикләүләр керткәннәр. Аның нигезендә 18 яше тулмаган балалар компьютер уеннарын атнага нибары 3 сәгать кенә уйный алачак. Анысы да кич белән 7-дән 8-гә кадәр. Әлеге чикләүләр бөтен төр гаджетларга һәм уен платформаларына да кагыла. Минемчә, бу бик дөрес карар. Безгә дә күршеләрдән үрнәк алырга кирәк. Согласно новой главе о защите кибербезопасности, разработчики игр и стриминговые сервисы должны нести ответственность за соблюдение правил, ограничивать время, которое молодые люди проводят онлайн, и проверять их наличность. Бу атнага җыйган кызыклы яңалыклар менә шулар иде. Очрашырбыз. Сау булыгыз. Безнең социаль челтәрләрдәге аккаунтларыбызга кушылыгыз, кызыклы яңалыклар нәкъ шунда. Укытучы һәм укучы бергә үсә. Бу сүзләрне Кытай фәлсәфәчесе Конфуций әйткән. Белем бирү процессында барлык катнашучылар үсешен бик төгәл сурәтли. Тормышыгызда да бөек укытучыларыгыз, рәхмәтле укучыларыгыз булсын. Сау булыгыз!